yaratan yine Tataristan, balkanların için yaratan. Hukuk edip yaşıp yağan yağmurların için yaratan. Қадірлі дуслар, қадірлі милләттәшләр. Быйыл безнең татар иле өчен, Татарстан өчен, һәрбер татар кешесе өчен бик үзенчәлекле тарихи ел. Быйыл безнең Татарстаныбыз оешуга 100 ел тула. Шул ук вакытта мин Әтнә кызы буларак, Әтнә җирендә туып үскән кеше буларак, тагын бер бәйрәмне әйтми китә алмыйм. Безнең Әтнә районының кабат торгызылуына да октябрь аенда 30 ел була. Менә шушындай матур күркәм датлар әлбәттә минем күңелдә шигъри юллар тууга да сәбәпче булды. Шуңа күрә хәзер шушы татар иле турында, үземнең туып үскән кеше ватаным Әтнә җире турында язылган шигъремне сезгә дә тәкъдим итәсем килә. Без кемнәр? Без кайда? Сораулар гам тулы җаннарга таныштыр. Бер уйсыз битараф юлларның һәр адым чакрымы ялгыштыр. Кемнәр без? Нәселең, кавемең, тамырың кайларга тоташа? Кемнәргә сәламнәр юлларсың? Кул изәп дәшәрсең? Шыр аша. Уйлый белсәң, күпме тарих ята. Бабаларның салган изендә. Хуннар, типтәр, болгар чалымнары. Күпне күргән татар йөзендә. Иярендә язган тарихының бийек дастан кебек һәр сүзе. Киләчәккә горур атлап бара. Татар иле дия ул үзен. 100 ел элек үрнең башы булган. Без менәсе тауның итәге. Бүгенгегә шанлы нигез салган үткән көннәр, юллар кичәге. 100 яшәрлек имәннәре шыткан, бәрәкәтле туган туфракта. Тимер шыңы исемнәргә күчкән, дан шөһрәте киткән еракка. Хикмәтле сүз, зирәк акыл белән билгеләнгән тотар кыйбласы. Җил давылдан саклар имәннәргә, иңен куя татар баласы. Ил башында имән ныклыгы бар. Егәр кеше, акыл куәте. Иярдәге ирләр йөрәгеннән билгеләнә татар куәте. Дөнья колак сала сүзләренә, яуланылган күптән ышаныч. Җир читендә булсын, һәр татарга рухи Мәккә кебек таяныш. Имән төсле мәгърур ир-егетләр, татар иле өчен горурлык. Җир җәннәте бүген ватанымда, һәр төшендә табын кырырлык. Әтнә җире, Ашин ыруының борынгыдан килгән варисы. Җире, суы, кала таулары да хәзинәгә тиңдәш барысы. Яңа тарихына 3 дистә ел, заннарын бозмас атлары. Җир сулышын йөрәк тибешенә юлдаш итә Әтнә яклары. Туган җирнең гаер егетләре ут уйната мәйдан түрендә. Көрәшләрдә билен бирмәсләрнең кем төшенер җиңү серенә. Сире гади, хезмәтеңдә саклап ата-бабаларның йоласын, иштә алсан туган туфрагыңның пышылдаган хәер дугасын. Яшәү кеше булып бертек шытар. Буразнада килер язларда туган җирең үзе куәт бирер. Үз тарихың үзең язарга.